әни кеше буларак та ниндидер игътибарга лайык икәнеңне онытмаска кирәк. Лилия Муллагалиева ул нинди әни икән? Сез усалмы, таләпчәнме, назлымы, әллә инде барлык сыйфатларын да үзегезгә сыйдырдыгызмы? Яшерәк чакта ниндидер корырак әни булганмындыр инде. Еллар үтә инде хәзер барыбер сабыррак әнигә әйләнеп карам инде. Үзебез менә авыл балалары булгачтан безнең андый проблема булмады. Безнең киресенчә урысчаны өйрәнү проблемасы иде. Монда Казанга килгәч кенә диярлек без инде өйрәндек. Уң ягымда кыз балам, сул ягымда ул балам. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ана бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хатыннарның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Бүгенге тапшыруыбызда якынлашып килүче әниләр бәйрәме көндә турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы Татарстанның ат казанган артисты 4 бала әнисе Лилия Муллагалиева. Хәерле көннәр, исәнмесез Лилия ханым? Хәерле көн, Гөлүсә, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, тамашачыларыбыз. Сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Сезне ихлас күңелдән якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә бары тик уңышлар телибез. Рәхмәт, әйе. Чыннан да искиткеч күңелнең түрләренә кереп китә торган шундый олы бәйрәм. Рәхәт бәйрәм, шулай бит? Әйе, әниләребезгә багышланган бәйрәм инде ул безнең иң кадерле бәйрәм дип санала. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Лилия ханым, әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле сюжет карап үтик. Ул инде әлбәттә сезнең хакта, сезнең иҗат юлыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Җырчы, Татарстанның ат казанган артисты, күп санлы премиялар лауреаты Лилия Муллагалиева Актаныш районының Зөбәер авылында 5 балалы гаиләдә төпчек кыз булып туган. Әтисе Абугали абый оста гармончы буларак билгеле. Шуңа Лилиянең кичкенәдән җыр-моңга гашык булып үсүе гадәти хәл. Нәни кызчык җырлык али китабының халык көйләрен өйрәнеп җырлый. Мәктәп чараларында, район күләмендәге төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулый. 10-нчы сыйныфта укыганда Сандугач кырды күңелгә җыр фестивалендә катнашып, гран-прига лаек була. Нәтиҗәдә Казан мәдәният һәм сәнгать академиясенә кабул ителә. Академиядә Татарстанның халык артисты Рахилә Мифтаховадан беренче вокал дәресләре ала. Соңрак Венера Ганиевада да укый. Икенче курста Казан шәһәр филармониясенә җырчы булып эшкә урнаша һәм барлык концертларда да чыгыш ясарга вакыт таба. Татар эстрадасына Асаф Вәлиевнең Асаф җыр театры аша килә. Аннары Айгөл Бариева, Рәсим Низамов белән хезмәттәшлек итә. Лилия Муллагалиевага телевидение дөньясы да чит түгел. Актриса буларак та үзен сынап карый. Җыр сүзләре, көйләре дә яза. Репертуарында халык көйләре, классик әсәрләр һәм эстрада җырлары да бар. Тыйнаклыгы, зәвыклы иҗаты, үзенчәлекле тавышы белән бар татар халкының яраткан моңлы җырчысы ул. Лилия ханым, тапшыруыбызның кунагы итеп юкка гына сезне сайламадык. Сез чыннан да искиткеч гүзәл зат. 4 бала әнисе, шул вакытта уңган хуҗабикә дә һәм инде халкыбызның яраткан җырчысы да. Менә әйтеп үткәнебезчә, тиздән инде безнең иң матур бәйрәмнәребезнең берсе. Менә әни күңеле әлеге бәйрәмне көтәме? Һәм сезнең өчен ул әһәмиятлеме? Әйе, ничек әйтәсем килә? Бу бәйрәм бит әле безгә бик күптән түгел генә килде дип әйтәсе килә. Әйе, без инде барыбер елда көтеп ала торган иң зур бәйрәм безнең өчен 8 март иде инде, әниләрне зурлый торган өлкән буын, хатын-кызларын, яшьләрне, шулай ук яшь әниләрне котлый торган име. Менә әниләр, хатын-кызлар көне ул гомумән хатын-кыз көне булса, монда инде фәкать әниләргә багышланган көн. Шуңа күрә бәйрәмнәр күп булган саен, аның әйтик, бәйрәмгә әзерләнү, бәйрәм чоры шулай ук арта бит инде. Шуңа мин бик шат. Мин үзем балалар
тарафыннан ул бәйрәмнең барлыгын сизәм, чөнки бу вакытларда әйтик, мәктәптә менә минем бүген кызым чыгыш ясап калды. Шулай ук балалар бакчасында да бу бәйрәмне зурлап үткәрәләр. Кызганычка каршы инде безне кертмиләр, менә бу пандемия чорындагы Онлайн карыйсыздыр. Онлайн карыйбыз, ләкин барыбер балаңның күзенә карап утыруга җитми бит инде ул, анда карыйсы килә. Шулай да булар барсы да үткече булсын. Бәйрәмнәрнең Әле менә минем әнием дә бүген экраннар алдында утырадыр. Әниебезне дә Аңа да күп сәламнәр җибәрик. Сәламнәр җиткерәбез һәм инде котлыйбыз. Чыннан да иң кадерле кешеләребез безнең әниләребез, безне дөньяга тудыручы, шушы якты матур дөньяны күрсәтүче һәм аларга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр. Барлык әниләрне, әбиләрне җир йөзендәге шушы күңелле, рәхәт бәйрәм белән, чөнки ул үзеңнең әни булуыңны кайвакыт онытып җибәрәсең. Мәшәкать баса, балалар янда булганда, ләкин тегесенә дә җитешергә кирәк, монысына да җитешергә кирәк. Әле үзең бит әни кеше буларак та ниндидер игътибарга лаек икәнеңне онытмаска кирәк. Шуңа күрә ирләр тарафыннанмы, анда дуслар, туганнар тарафыннанмы, балалар тарафыннанмы, бик зур җаваплылык әни булу. Шуңа күрә мин барыгызны да котлыйм. Әмнә Лилия Муллагалиева ул нинди әни икән? Сез усалмы, таләпчәнме, назлымы, әллә инде барлык сыйфатларын да үзегезгә сыйдырдыгызмы? Миңа калса, яшерәк чактан ниндидер корырак әни булганмындыр инде. Еллар үтә инде хәзер барыбер сабыррак әнигә әйләнеп барам инде. Чөнки балалар күбәйгән саен ул сыйфат үсә, зурая. Һәм аннарысын кирәк чагында усал да инде, кирәк чагында шаян да була беләбез. Чөнки усаллык белән генә дә бөтен нәрсәне җиңеп булмый. Әлбәттә, кай вакытта шаяртып, хитр итеп тә алырга кирәк. Шуңа инде баланың җаена туры килергә тырышырга кирәк дип уйлыйм инде. Чөнки бүгенге көн, бүгенге дөнья, бүгенге тормыш булай да катлаулы. Балалар булай да аларның эсләрендә шуның хәтлек шулай ук күп әйтик эшләр дип әйтим димме, уку дисең манда. Бәлки балалар бакчасыннан башланып китә, түгәрәкләр һәм аларның шулай ук әни назын күрергә, әни белән сөйләшү, әнидән булган, әтидән булган игътибарны алырга вакытлары җитми дә каладыр кебек. Шуңа менә игътибарлырак булсак иде диясе килә. Әмнә гаилә тормышыгызның башына әйләнеп кайтсак, сез үзегезне 4 бала әнисе булырмын дип күзаллый идегезме? Беләсезме, юк. Менә ничектер үзем олы күп балалы гаиләдә үскәч инде мин инде беләйдем, минем гаиләм кичкенә булырга тиеш түгел дип. Әмма ләкин бу барыбер күз алдына китереп булмый бит аны, булмыйча торып. Хәтта иштәгенә тукталырга тиешик. Менә 4нчесе дә булды бит, Алланың рәхмәте. Авырлыклары бармы соң? Әлбәттә, аның үзенә күрә авырлыклары да бар инде. Ул авырлыкларны җиңә торган шундый вакытлары да юк түгел, Аллага шөкер. Менә шуларны җиңә нидер сынаулар аша үтә алга таба атларга кирәк. Адәм баласы ул бөтен әйбердә җайлы гына булса, тормышның гомумән кадерен белмәс иде. Шуңа күрә безнең бөтен сынауларыбыз да алар үзеңнең кем икәнен онытмаска, әзрәк җиргә төшереп торырга бирә торган шундый Аллаһ Тәгалә тарафыннан индер бер сынау. Менә тагын сезгә шундый сорау биреп үтәсем килә. Элегрәк бит инде гаиләдә татар хатын-кызлары беренче урынга үзләренең балаларын куйганнар. Хәзерге көндә менә күп кенә яшь әниләребездә шул вакытта психологлар да булай дип әйтәләр. Әни кеше башта үзен кайгыртырга, үзен яратырга тиеш. Аннан соң гына инде бар игътибарын иренә һәм аннан соң балаларына бүлеп бирергә тиеш дип. Сез моның белән килешәсезме? Вакыт килешәм дә, вакыт инде артык иркәләп атсаң, аннары җыеп алуы да авыр. Ләкин бала барыбер нинди генә очракта булса да, әни кеше өчен ул иң кадерле, чөнки аны ул әти өченгә караганда да әни кеше өчен беренче урында торадыр дип уйлыйм. Чөнки ул аны дөньяга туба. Аларның икесенең арасында булган бу мөнәсәбәт, менә шул җепселәр, алар ниндидер үзенә бер төрле мәхәббәт әни белән бала арасында. Әмнә балаларыгызны тәрбияләгәндә ниндидер кагыйдәләр бармы? Барыбер менә әйтик инде шул ук ашап киткәч тә әйтик, Аллаһ әкбәрне әйтергә, рәхмәтне һәрвакыт әйтергә.
үзенең артыннан һәрвакыт җыеп йөргән. Менә гади тормыштагы үзебез ничек өйрәндек, үзебез ничек үстерделәр, шуларны инде без бирергә тырышабыз балаларга да. Шулай гаиләдә тел иң мөһиме бит инде. Үзеңнең телеңдә, татар телендә сөйләшергә кирәк. Чөнки гомер үтә бара, үзебез олагая барабыз. Балаларның ничектер телләре урыслаша бара дип әйтим инде. Бәлкем шәһәр җирендә яшәгәнгәдер, үзебез менә авыл балалары булгачтан безнең андый проблема булмады. Безнең киресенчә урысчаны өйрәнү проблемасы иде. Монда Казанга килгәч кенә диярлек без инде өйрәндек. Шуңа нәрсә дип әйтим инде, проблеманы сизеп алабыз икән, без аны шиша алырлык ниндидер ысуллар табарга тиеш тормышта. Онан соң бит инде бүгенге көндә бик популяр, кеше бит инде интернет челтәрләрендә шулай ук бала тәрбияләү буенча төрле мәкаләләр укый. Шул вакытта китап киштәләрендә безнең нинди генә китапларыбыз юк. Сез менә аларга мөрәҗәгать итәсезме? Беләсезме, мин беренче уламны тапкан вакытта минем китапларым шактый күп иде. Чөнки ул вакытта инде барыбер әле ничек итеп йөкле булып йөрү вакытында, нинди анда үтә айлар, нәрсә эшләргә кирәк, нинди физкультуралар, ничек ашауны, аннары һәм инде үсә башлагач бер яшьтән нишләргә дип белмисең. Аннары икенче балада инде ул ничектер үзеннән үзе кабатлана, өченчедә инде бөтенләй игътибар итмисең, дүртенчедә инде ул ничектер бөтенең бергә үстерәсең дигәндәй. Менә ул бүгенге көндә минем каядыр нәрсәдә киреп утырып, укып утырырга менә теге мөмкинлегем, вакытым җитеп бетми. Шуңа ул барыбер ниндидер яшәниләрнең инде үзләрендә әле бик теге ышаныч булмаганлыктан, бәлкем алар таяналардыр менә ул психологларга. Аннарсын психологларда бит алар шундый ук кешеләр, аларның да тормышларының нинди тормышта ул нинди кеше, шуңа карарга кирәк. Алайса безнең хәзер психологлар шундый күбәйде, аның үзенең ни гаиләсе юк, ни баласы юк, я ул ирдән аерылган, я ул анда башка төрле теге тормышта. Ул үзен бик шундый бик квалифицированный психолог дип саный. Ул психолог, ул менә барыбер гомердә теге теләсә нинди проблеманы шиша алырдай, фикерен бире алырдай кеше ул психологтар дип уйлыйм мин. Бардыр инде аның уку буенча да ниндидер теге яшерен методлары да өйрәтү инде, ләкин барыбер психологларның аларның беренче чиратта ул үзенең тормышын җайларга тиеш. Аннары гына кешене өйрәтергә тиештер дип уйлыйм менә мин үзем. Бу минем үземнең фикерем, шуңа күрә психологлар мине атмагыз. Менә әниләр көне дибез. Сезнең әниегез турында да сөйләшеп үтик әле. Менә аның нинди сүзләре сезнең күңелегезнең түрендә яши һәм аның нинди киңәшләре сезнең өчен аеруча да кадерле? Әни безнең бик сабыр, шундый үзенә күрә бер ниндидер менә мөлаем. Әйтәләр бит әнигә карагач, минем инде һәрвакыт әйтәләр, синең әниң мәңге яшь дип. Субханалла, күз тимәсен. Була бит инде менә еллар үткән саен картая торган йөзләреме, әнинең безнең йөзе яшь. Яшь булгач күз нурлы, нур булгач ярату, мәхәббәт бар дигән сүз. Шуңа күрә аның үзенә генә хас булган шундый характер дип әйтик инде ачыла. Һәрбер әнинең аның балага карата бит инде үзенә бер төрле аралашу дип әйтик инде. Безнең әни дә шундый бирәк тә күп балалы булгач 5 бала тәрбияләп үстергән, төрле вакытларын күргән тормышның инде. Яши шәһәр җиреннән авыл җиренә кияүгә чыккан. Шуңа күрә аның белмәгән әйберләрен үзе өйрәнеп, үзе балаларга өйрәткән. Шуңа күрә бик зур хәрефле улы ана минем әнием, Аллага шөкер. Димәк, сезгә киңәшләрен биреп тора шулай? Әлбәттә, хәзер дә шулай. Барыбер ул безнең өчен дуста, ул безнең өчен әни дә, ул безнең өчен кадерле әби дә. Шуңа кайбер әйберне яшерәләр бит инде әниләрдән. Без аңардан яшермәйбез. Ул аны ничек бар шулай кабул итә, үзенең барыбер киңәшләрен бирә. Шул вакытта дуста. Әйе. Лилия ханым, аннан соң бит әле сез әниләр һәм бәбиләр проектының идея авторы да. Менә әлеге проект ничек барлыкка килде? Ялгышмасам, бу сезнең җырыгыздан соң барлыкка килгән проект, шулай бит? Әйе, әниләр һәм бәбиләр проектын без инде үземнең иҗади дусларым белән шул без балаларыбызны көткән вакытта башлап җибәрдек. Аның инде чыннан да идеясе минем башыма килгән, аларны җыйнап,
туплап, клипка төшереп, һәм шуннан башланып китте. Инде тора без инде шул хәтлек ияләштек. Безнең хәзердә WhatsApp группасында чатыбыз бар. Һәм шул чатта инде без алар белән инде гел аралашып, ниндидер дөньяви политик мәсьәләләрендә шишеп атабыз шунда. Сөйләшеп, аралашып, көлешеп тә алабыз. Үзебезгә күрә бер шундый куанып, юанып яши торган безнең группабыз ул. Һәм шулай төрле менә әйтик чараларда катнашабыз, чөнки бүгенге көндә барыбер безнең артист гаиләләре күп кенә артист гаиләләребез курыкмыйча бүгенге авыр тормышның авырлыгын тартып, балалар табып, балалар үстереп, һәм безнең менә минем шәхсән үземнең шундый теләгем дип әйтик инде артистларның менә шушы гаилә статусларын, чөнки ул элек бит инде безнең ул кияүгә чыкмый, ул өйләнми, аларның балалары юк дигән шундый ниндидер стереотип хәл йөри иде бит инде, әйме? Аллага шөкер, хәзер безнең артистлар алар гаиләдә дә менә дигән, әниләр менә дигән хатыннар, ирләр, шулай ук тормышта да, бизнесында алып баралар, җырлыйлар да, сәхнәдә дә күренәләр. Шуңа күрә укытучылар әле күп мәсьәләләрнең балалар укыта, балалар түгәрәкләрендә эшли. Шуңа аларның бүгенге көндәге эшләрнекләре бик зур. Аларга игътибар җитеп бетми. Шуңа күрә барыбер артист гаиләләрен иҗат өлкәсендәге артист гына да дип әйтеп булмый, иҗат өлкәсендә. Ул әйтик, актёрмы, ул биючеме, ул рәссаммы, менә иҗат белән бәйле бөтен гаиләләрне шулай күтәреп, балалары белән, гаиләләре белән шундый эшләр эшлисе килеп йөрим инде мин. Әйдәгез әле хәзер әлеге проект турында сюжетта карап битик. Игътибар экранга. Рәхмәт. Һәр ноябрьнең соңгы якшәмбесендә әниләр көне билгеләп үтелә. Шуннан да сабый тормышында иң якты, иң бөек кеше ул әни. Татар эстрадасы йолдызлары тарафыннан булдырылган әниләр һәм бәбиләр проекты да тәрбияләүне максат итеп куя. Бер юлы үзебезне бәби табырга әзерләнгәнне күреп алдык та, шуннан шушы проектны оештырып, башта WhatsApp чатлардан башланып китте инде бу аралашу. Һәрберебез сораштырды үзләренең хәлен, тормышын ничек итеп бәби табырга әзерләнгәнен, һәм шуннан әкрен генә шулай итеп без оешып киттек тә, Лилия Муллагалиева клип төшерергә тәкъдим итте, бәби көтәбез әле дигән җырга. Шуннан без ничектер дуслашып киттек, гаиләләр белән балаларның туган көннәрен бергә уздырдык та, менә шундай проект оештыру дигән нәтиҗәгә килдек. Әниләр һәм бәбиләр проект буларак 2015 елда оеша. Биредә 5 иҗади гаилә, 21 кеше катнаша. Районнар буйлап концертлар куйдык. Бик матур проект миңа калса. Хәзерге вакытта кызларыбыз яңадан бәби алып кайтты инде. Лилия 4нче бала алып кайтты, Зәмирә 3нчегә. Гүзәл ханым үзе дә күп балалы әни, тормыш иптәше белән 3 ир малай тәрбияли. Мин үзем инде кичкенәдән 2 кыз бала үстерәм дип хыялланган идем, чөнки без 2 кыз бала гаиләдә. Инде 3 малай алып кайткач, һаман да кай вакыт ышанып җиткермим әле. Минеке беләрме соңмы дип. Шуннан да бу бик зур шатлык. Нәфис, нәзберек хатын кызга 3 ир бала тәрбияләве ай-һай авырдыр. Тәрбиялибез кеше булсыннар дип, олы кешегә хөрмәте булсын дип, иҗади яктан да тәрбиялибез. Менә Аллага шөкер, улы малаебыз инде гармуннарда уйный, итальяннарда, хәзер инде уртанча малай да шуңа һөнәрне үзләштереп килә. Авыр дигәннән авыр дип әйтмим, чөнки иң мөһиме алар сау сәламәт. Авыр инде авырган баланы караган әниләргә менә аларга шуннан да авырдыр. Барлык әниләргә дә җир йөзендә иң кадерлесе булырга язсын. Проектның исеме «Әниләр һәм бәбиләр». Әлеге исем ничек сайланды? Миңа калса бу легендар спектакль белән бәйле түгел микән? Без бу исемне уйлаганда бик спектакль турында уйламадык. Барыбер шулай туры килде. Шулай туры килде. Аннары инде әниләр бар һәм бәбиләр. Ул бәбиләргә без үзебез дә керәбез, әтиләребез дә керә. Шуңа күрә кемнәрдер әйтә, кай вакытны бигрәк тә район җитәкчеләре. Монда бит әниләр белән бәбиләр генә. Буларның әтиләре каясын дип. Шуңа инде бәбиләргә әтиләр дә керә дип әйткәч, ие шул дип уйлап куялар. Бу инде ниндидер бер яшерен мәгънә дип әйтик инде. Менә шулай. Безгә шалтырату бар дип әйтәләр, әйдәгез тыңлап битек. Хәерле көннәр, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Алло, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез, Лилия ханым. Тыңлыйбыз. Менә клипта да Лилия ханым тракторда йөри. Чынлап та сез тракторда йөри беләсезме? Шундый иде минем соравым. Әллә бу берәр монтажмы? Ярый, бик зур рәхмәт сезгә шалтыратуыгыз өчен. Сау булашабыз.
Әйе, тракторда йөри беләм, йөргәнем бар. Гомумән, УАЗикларда, әйтгәндә, газельләрдә. Әйе, инде ул андый олы машиналарда да йөргәнем бар. Миңа калса бер рульгә утыргач инде машиналарның аермасы юктыр кебек. Бер авырлыгы да юк, шулай бит. Шуңа ул барыбер кайсыдыр дөрес иттереп рычагны тыга белсәң, ул бара. Транспорт алга таба. Шуңа рәхмәт сорауыгызга, бик кызык сорау. Чыннан да. Лилия ханым, бәйрәм уңайыннан мөмкин булса, безнең әниләребезне котлап, берәр матур җырыгызны бүләк итсәгез, бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Рәхмәт. Әйе, берәр куплет булса да җырлап китәм, чөнки әниләребезгә язган һәм гомумән бик озак еллар без бу җырны иҗат иттек Эльвира Сафина белән, чөнки икенче баланы тапкач яза башлаган идек. Аннар өченчесе туды, өченчесе тугач дүртенчесе туды. Инде Эльвирага мин шулай әйтәм, бу җырны төгәллик. Алайса балаларны төгәлләргә. Алайса стелене итен. Бу җырдан гына торадыр, әйтәм бу җырны ясап битерик дип. Әниләр бәхте дигән җыр, сез аны ишетеп беләсез барыгызда. Барлык әниләргә иң изге теләкләрем булып яшәсен бу җыр аша. Җәй җылысы тулды җаныкаема, тәүге балам улым туга. Улым җаным синең белән тойдым, рәхәтлеген матур дөньяның. Уң ягымда кыз балам, сул ягымда ул балам, бәгыр кисәк әйләремнең, бәхетле киләчәкләрен күрергә ясын Худам. Уң ягымда кыз балам, сул ягымда ул балам, бәгыр кисәк әйләремнең, бәхетле киләчәкләрен күрергә ясын Худам. Лилия ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Шуның белән инде безнең тапшыруыбызның вакыты да чыгып бара. Сезгә барлык эшләрегездә дә уңышлар телибез, гаиләгезгә бәхет. Сезне һәм барлык әниләребезне әлеге матур бәйрәм белән котлыйбыз. Җан тынычлыгы, балалар игелеге һәм сәламәтлек телибез. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау буллашам. Очрашуларга кадәр.